Узган төндә давыл чыгып, Биектау районы Айбаш авылында 1855 елгы борынгы мәчетнең менә шулай манарасы авып төшә. Карагыз әле. Ничек итеп кенә килеп төшкән бу? Давыл халкы әйтүенчә, Аллаһ Тәгаләнең кодрәте кәтүлгә дә тимәгән, стеналарны да җимермәгән, икенче якка төшеп, халыкка да зыян китермичә генә төшкән. Монда һаман да көчле җил, инде селкенеп тора. Менә мәчет инде бик борынгы.